Энергетик мәдәният йорты сәхнәсендә җыр бию коллективлары милли костюмнардан туган як ватан турындагы чыгышлары белән тамашачыны таң калдырды. Узган җомгада Биредә Зәйнең 370 еллыгын һәм Татарстанда цифрлаштыру елын ачу чарасы булды. Бәйрәмне балалар катнашында уздыру очраклы түгел. Чөнки Зәй безнең киләчәге сезнең кулларда, диде шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Елена Недашевина. Хочу пожелать, чтобы этот год запомнился, нашел отражение, память в сердце каждого из вас. Чтобы он был наполнен большими, значимыми, яркими событиями и мероприятиями. Ел ачылышында Зәйгә нигез салонудан алып киләчәген чагылдырган чыгышлар тәкъдим ителде. Берсеннән-берсе ямьле концерт номерлары белән иҗат коллективлары сәхнәдә алышынып кына торды. Зәйлеләр үзләренең кече ватаннарына карата яратуларын җыр-моңнары, биюләре аша тамашачыга җиткерделәр. Адилә Бурханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.